Минзефа Гайнуллинаны шақырабыз. Ол өзінің матур ауылына бағышлап, матур шигырьләр белән безне сөендерер дип уйлыйбыз. Әйдәгез әле алкышлар белән каршы алабыз. Исәнмесез, авылдашлар. Мен үзем шушы туган ягыма багышлап язган шигыремне сезгә укып китәсем килә. Янтык диеп атаганнар, янтайып урнашканга, ике тау битен тутырып, яшидер халык анда. Шукынмаган, яшәп калган, янтайып урнашкан ул. Біраз елгасының суын эчеп исән калган ул. Без яшь чакта аның суы булган ат муйныннан искә аланы әнкәй чыгармый бел уеннап. Кешеләре дә бик күркәм. Әйтмәгез, ялкау диеп. Әллә ничә еллар зур мәчеттән азан әйтәләр бүген. Авыл бетә, авыл туза. Безнең гаеп юганда, хөкүмәтнең бит чыгарган карарлары күп санда. Җиләкләре кызарып пешә, мич башы тауларында, салкын чишмәләре ага Шигә тау башларында. Такталы юллары такыр, кайын җиләге җыям. Торналарга сыкланып, шатланып, җырлап узам. Изгеләр каберлегенә мин башымны түбәниям. Ургып чыккан чишмәләргә ятып, башымны, битемне юам. Саламат чишмәсенең суларын эчеп кара. Дәва була, ул кайнаса самаварда. Зираттагы каберләргә карыйм да уйга талам. Бик нигәдер туган авылым, ирләрен күбрәк җурган. Туган авылым, табигатың Тукай шигыренә тиң. Капка төпләрендә җирәп, урамнарын бигрәк киң. Болыннарым, урманнарым, кырларым да җитәрлек. Кешеләреңдә бик күркәм, даны ерак китәрлек. Яшьләр китә дип, аптырап, яздым бу юлларымны. Эшләргә эш булса әгәр, ташламас яшьләр җирне. Авылдашлар, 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 саклап калыйк. Без торган җиребезне, нигезләре искерсә дә, сагынып кайтыйк илне.